Hazır forumumuzda başlap, bu yılda bizden 5-ci forumumuzda Allah'a şükür biz her yıl şunday motor şarını uzdırabız. Muhtaram qonaqlar, forumda qatnашучылар, уважаемые гости, участники форума. Рад приветствовать вас на сегодняшней конференции, которая посвящена проблемам исламского образования. Мы знаем, что учебные заведения – это центр, где формируется знание о исламском фикхе, правильной исламской акиде, закладываются нравственные устои ахляка. Поэтому считаю, что в местности, где есть мусульмане, в первую очередь должно строиться мадресе, место, где они будут получать знания. К сожалению, зачастую духовные лица и простые этнические мусульмане не всегда понимают эту истину. И эти плоды мы можем видеть во многих регионах России. Мечетей много, особенно в сельских местностях, но они пустуют. И даже бывает так, что висит замок. Если бы члены нашего общества обладали пониманием, что более приоритетным для мусульман является строительство и развитие мадресе, нежели мечетей, акцентировали бы свое внимание в первую очередь на необходимости распространения исламских знаний и образования, то сегодня не было бы проблем с полупустыми мечетями. В течение последних 25 лет наша мусульманская умма Республики Татарстан делала упор именно на строительство мечетей. Сейчас же существует острая необходимость оживления и восстановления мадресе, так как нужно решать вопросы с квалифицированными кадрами, с персоналом. То есть мечетей много, практически полторы тысячи мечетей у нас в республике. Мы смотрим по статистике, в 2 недели раз открываем новую мечеть. То есть если в год примерно 30 мечетей открывается, то в 2 недели раз получается одна новая. Но, к сожалению, не хватает квалифицированных кадров. Қызғанышқа қарсы шақты зор мәселе болып, өзін мұсылман деп санаған татарлар арасында мәдреселерге қарата тискәре фикерләр йөри. Янәсе олар бүгенге заманнан артта калган, хәзерге тормыш өчен кирәксез, архаик гыйлемнәр бирәләр. Мәдрәсәләрдә укучы балалар саны әз булуының бер сәбәбе дә шунда. Шул вакытта Европада Платон, Аристотель, Декартларның борынгы хезмәтләрен өйрәнгәндә, беркем дә әлеге белемнәрне искәргән дип санамый. Киресенчә, Көнбатыш университетларының һәр берсендә диярлек укыту программасына кертелгән алар. Шунысы аяныч, башка дин һәм мәдәният вәкилләре исламны бөтен нәшкәлекләрен өйрәнеп, безнең бабаларыбызның мәдәни, фәнни казанышларыннан киң файдаланган вакытта мусульманнар үзләренең нигезләрен онытып, диннәрен, китапларын һәм тарихларын өйрәнмиләр. Мәсәлән, Харазми дип әйтәбез. Харазми нәрсә дип? Ничек укып киткән? Аль-Джабр валь Муадала дигән китап яза, Аль-Джибр дигән фән барлыкка килә. Алгебра. Бу кеше 0 дигән төшенчә барлыкка кертә. Шундый төшенчә. Уйлагыз, бит космоска бару кебек шундый зур ачыш. Абу Али ибн Сина беренче операция ясый. Мисаллар бик күп. Шуңа күрә без Россия Ислам университетында да, Болгар Ислам академиясында да татар дин гыйлеме фикере үсешен өйрәнүгә һәм аны популярлаштыруга аерым басым ясаячакбыз иншалла. Чыннан да безнең лаеклы укытучыларыбыз, устазларыбыз шактый, әмма менә быел без бигрәк тә уку урынбасарлары, гомумән уку программалары һәм уку планнары белән эшләүче хезмәткәрләрне һәм устазларны уллап китмәкче булабыз. Рәхмәт хаты белән безнең Яршаулы Ак мәчет мәдрәсәсенә кагаз эшләре белән шөгыльләнүче Сәйид хәзрәтне чакырабыз. Сәйид хәзрәт шулай ук Рөстәм хәзрәт Шәйхвалиевның уң кулы, киләчәктә дә шушы Ак мәчет мәдрәсәсендә узак еллар лайыклы хезмәт итәргә насыйп булсын. За особые достижения в учебной, научно-исследовательской, общественной деятельности студенту Набережно-Челнинского мадресе Ак-Мечеть Иликееву Ришату Ильфатовичу. Он да, Микян?